Чөнки Татар радиосы аркылы мине Татарстан тамашасы, тамашачысы мине үз итте. Әнвәр итеп яратты, артист итеп яратты. Ничә ел инде син Татарстанда? Татарстанда мин, ялгышмасам, 16 елдан бирле. Ә, син бүген хедлайнер бит әле. Ну, мин аның нәрсә була әле ул хедлайнер? Татарча. Махсус кунак һәм төп кунагы. Вот, ну, меня не бик приятно. Ну, сиңа бу синең өчен зур дәрәҗә бит инде бу. Син моны аңлыйсыңмы, моның никадәр җаваплылык һәм мөһим булуы? Вот анысын әйтеп бетә алмыйм. Ну, җаваплылык, һәрбер чыгыш җаваплылык, тем более Казанның уртасында. Салават абый үзенең урынында. Рәхмәт. Ул икенче уровень анда уже. Былайрак карарга.